Быйылгы февраль айы ике һаны кабатланган матур даталарга бай, Гашыктар көнү лә билгеләнде. Әмма кеше бер-берен яратһа, улар өчен һәр көн байрам булырга тиеш. Күптәр кызык тамаша эзләй. ЗАГС бүлектәре иһә башкарма бастың, дәүләт органнары буларак никахты рәсми теркәй, кияү, кәләш балаларны ныклы уйлап яһай, киләсәктә бер гаилә булырга үз өстенә яуаплылык ала. Шуга ла был тәңгәлдә кызык эзләү урынһыз ди бүлек белгечләре. Быел 2 февраль Башкортстандың ЗАГС бүлектәрендә 103 пар никахтарын теркәне, ә бүген 22 февральгә 355 гариза бирелгән. Ләкин ул һәм көндә безнең көн һайын үсә торды һәм минеңсә бүгенге көндә 500гә якын яңа гаилә барлыкка киләсәк. Ә безнең Сибай ЗАГС бүлегенә карап әйткәндә, бүген бездә 10дан ашу гаилә, яңа гаилә барлыкка киләсәк. Өйләнергә теләүчеләрнең яшенә килгәндә, улар 16 яшьтәрен тултырырга тиеш. Максималь яше күләме закон тарафынан чикләнмәгән. Әлбиттә, кәләш кияүдән өлкән киреһенчә булган осраклар да була. Әмма улар никахтарын теркәргә теләй икән, бернинди дә каршылык күрһәтелмәй. Яшь аралыгы, дини айырма, милләт гражданлыгы төрле булса ла ЗАГС хезмәткәрләре үз бурычын тиешле кимәлдә үтәй. Айгөл Бухарбаева билдәләвенчә, никахтың ныклы булуы һандар тезмәһендә түгел, бер-береңне аңлап, ихтирам итеп яшәүгә бәйле. Матур датла кавышкан пардар матур дөнья көтһөне илебезнең куәтен арттырып, үҙҙәре кеүек матур сабыйҙар тапһын. Бергә тату йәшәүҙең асылы шунда. Фәриуаз Рафиков, Татьяна Огурцова, Руслан Кумышкулов, Любовь Карпова. Яңылыҡтар.